TMTV. Selam dostlar, Tat Mustafa телеканалында ең тәмлі һәм ең туклыклы тапшыру тәмлі күреш. Демәк, бүген дә сез юллаган рецептлар буенча бик тәмле ризыклар пешерәчәкбез. Һәм каршы алыгыз бүгенге кунагыбыз Уфа каласыннан яшь башкаручы, яшь җырчы, музыкант, баянист дип әйтсәк тә була, Идел Нургали. Идел, рәхимит. Һаумысыз диләрме сездә? Һаумыгыз. Я. Ярапарларны якын итеп килеп җиткәнсез, рәхмәт. Ниндер әле? Буш килмәдем. Акитта алып килгәнсез. Менә шундый эксклюзив. Эксклюзив. Так, Башкортстан балы. Почти. Менә шундыйрак сувенир телеканалга шәхсән мөмкин алып кайтырга үзеңә. Мин алып кайтсам да булаймы? Мөмкин. Уфа дигән менә бит балы да бар икән бит әнә бит. Бар, менә шунда бик Бөтен нәрсәләр дә бар. Иң матурыннары төшерелгән, кертелгән. Яңа моны рөхсәтмәсләр нигә алып кайтырга? Без моны телеканалның иң бер матур урынына урнаштырабыз. Сиңа бүләгең өчен зур рәхмәт. Тапшырыбызны әйдәгез инде башлыйк. Идел, синең бу тапшыруны караганың бардыр инде дип уйлыйм. Бер китапка Кагыйдәләр белән таныштыр. Таныш булсаң да мин тагын бер кат искәртәм. Әлбәттә кирәк. Безнең телевизион тамашачыларыбыз рецептлар юллый. Шул рецептларны без сиңа тәкъдим итәбез. Хәзер берсен син шуны карап хәзер пешерергә тиеш булачаксың да. Әгәр синең пешергән рецептың нәкъ менә безнең тамашачыныкы кебек килеп чыкса, димәк тапшырыбызның спонсоры Кукмар имитация заводы ачык акционер җәмгыятеннән әлеге таба. Синеке әгәр дә рецепт алай килеп чыкмаса, ул табаны без шул рецепт юлаучыга үзенә җибәрәбез. Аңлашылдымы, кагыйдә? Шулда. Шуңа күрә бик нык тырышырга кирәк. Телевизион тамашачыларга каршы җиңне сызганып көрәшергә кирәк. Әзер. Кем сиңа каршы бүген көрәшкә чыкты? Игътибар экранга. Әхмәтшина Эльвира Флюс кызы, Башкортстан Республикасы Бакалы авылыннан. Хисапчы булып эшли, бәхетле әни һәм хатын кыз ул. Бүгенге көндә бәби ялында бәйләм бәйләргә, чәчәкләр үстерергә һәм ашарга әзерләргә бик яратам дип сөйләде безгә Эльвира. Димәк, сиңа каршы бүген Эльвира көрәшә. Көрәшкә чыккан берсем ул безгә. Бер генә рецепт түгел, 2 рецепт юллаган. Икәү. Менә монысы беренчесе. Нәрсә монда? Бу бәрәңге буламы инде аңлашыла. Монысы бауыр минем уйлавымча. Бауырыңнан аны кыздырга бер нәрсә кирәк түгел. Кыздырдың да бетте китте. Бәрәңгене шулпага салып пешердең дә. Булай әйттердең дә. Менә булай әйттердең дә, бетте китте шуның белән. Менә монысы бераз гына атта булдырак минем уйлавымча. Салат. Юк, 8 март түгел. 8 март салаты түгел. Нәрсә бу? Салат. Нәрсә эчендә дип уйлыйсың? Салат бу миңа калса бу апельсин. Апельсин өчен алганнар да матур итеп кискәннәр дә. Тышыгынамы ул или? Әйе, тышыгына. Минем уйламыйча тышыгына. Нәрсәдән икән бу салат? Ну, һәрбер салатта гадәттә була инде анда. Йомырка, суган, кишер. Һәм берәр төрле ит монда. Тавык итедер минем уйламыйча. Сез сипкәннәр өстенә? Әлбәттә сыр. Булдыра алырсыңмы? Тырышабыз. Монда булдырасыңмы, юкмы хәзер инде? Бу мөһим түгел. Сиңа моны килгәч дип барысын да эшләп карарга һәм Эльвираны җиңәргә тырышырга кирәк. Мин сиңа уңышлар телим. Бәлкем мин сиңа әле бераз гына ярдәм дә итәрмен. Сөйләштекме? Сөйләштек. Киттек. Идел, шулай иттереп, менә сиңа син сораган бөтен берендә бирдек. Иң мөһим монда савыт саба, иң күбе минем уйдавымча әйбер. Бәрәңге буламык өчен бәрәңге, бауыр өчен бауыр. Бауырны инде гадәттә иләнгән бит. Хатының нәрсә белән кыздыра? 20 бөтен әйбер. 20 бөтен әйбер нәрсә соң ул? Анда сәкер ул 20 бөтен әйбергә. Менә карбыз белән кыздырмый бит инде. Йо, менә иң әйбәте менә бауырга сөт тә саламы? Салабыз, обязательно. Моны сормакчы. Суган саламы? Суган обязательно. Суган, бауыр. Бәрәңге монда, әйе. Бу инде салат өчен менә монда йомырка пешергә куйдык. Барса җитәме? Булды бугай. Апельсин бераз гына соңрак. Әйе, ул. Аңа килеп җиткәч, аны бит тутырып куясың. Тутырып куйган гына. Шулайдыр, тип ышанырга кирәк инде.
ышан, син ышан, беләсеңме? Ышанырга. Яңа бүген ярдәмгә киләчәк безнең тапшырыбызның генераль спонсоры булган Кукмара металл савыт заводы Ашык акционерлык җәмгыяте. Кукмара сәүдә маркасы вакыт белән сыналган савыт саба. Германия технологиясе буенча үзебездә Россиядә җитештерелә һәм уңайлы өчен әлеге заманча шәп савыт сабаны сез интернет кибет ашада алырга мөмкинсез. Шулай ук Кукмарада фирменный кибеты бар һәм Казанда инде 3 фирменный кибетләрен ачтылар. Аның берсе Павлюкин урамы 114 адресы буенча урнашкан, икенчесе Рихард Зорге 11Б адресы буенча урнашкан Горький парк сауда үзәгенең беренче катында кибетләре бар. Һәм күптән түгел генә Мусин урамы 23Б адресы буенча да кибетләре ачылды. Һәм беләсезме, Уфа каласында, Башкортстанда, анда да саталар аны. Бар. Караганда шын табанын ничек айыра беләсезме? Бу Кукмара дигән логотип булырга тиеш. Менә. Бөтен туганнарга, якыннарга, хатынга өйрәтеп куямы? Яра. Сөйләшәме? Сөйләштек, димәк, менә булар бөтен сездә безнең Кукмарадан, менә монда сулар шунда. Бөтен әйбер. Әйдә син бәрәңгене хәзер башладык. 2гә ярып, пешерергә куй. Яма. Анасын суган турыйдырсың, суган белән бавырында кыздырып бирә кирәк. Моның эшен бетереп, без инде салатында эшләргә кирәк булсак, шулай бит. Андый-мондый, кемдер бит әле беләсезме? Кемдер менә бавыр кыздырганда масса барасына куйрак булсын өчен. Беләсезме тагын нәрсәсе? Молодец! Бутар бишләр. Ашынып та аны стилер һәм безнең бүгенге чыгарылышыбызның спонсоры Государев амбар уннары. Әлеге он югары сортлы һәм ул Казанская мельница оешмасында җитештерелә. Һәм тагын бер кызыклы факт: Татарстан территориясында, Россиядә әйтәм мин аны, Татарстан территориясында 80% икмәк эшләнмәләре шул Казанская мельница оешмасында җитештерелгән уннардан пешерелә, әзерләнә. Зур рәхмәт чыгарышыбызның спонсорына. Әгәр дә тәртибең яхшы булса, сиңа күчтәнәшкә бер менә шундый 2 килолы анда биреп җибәрәбез. Сөйләштекме? Яхшы, әйбәт. Шуңа бик яхшы иттереп пешер, бик яхшы иттереп әзерлә. Я, Идел. Безгә Идел исемле җегетләр бик еш килмиләр. Ул исем бездә Татарстанда сирәгрәк. Бар ул, бар. Ләкин сирәгрәк. Бездә азын сайын. Сездә күпме? Бездә бер кешенең Идел исемле улы бар. Ләкин ул чыгышы белән шулай Башкортстан ягында. Менә. Я, сөйлә үзең турында мин монда сиңа хәзер бер әйтәм. Сөйлә, кайдан син? Мин үзем Башкортстаннанмы? Юк, Башкортстан, Бирьян дигән районнан. Бирьян егетләр дип җырлыйлар. Безнең Бирьян куе урман дип җырлыйлар. Менә шуннан теге шүлгән таш. Ул җырны бит шын Бирьян егетеннән ишеткәнем юк, әйдә. Шуларның кушымтасы. Кара кашлы, кара күзле Бирьянның егетләре дип җырлыйлар. Без авылның шәп егетләре. Менә мин үзем шул Башкортстан, Бирьян районы тумышым, шунда укыдым, 9 класс. Аннан Уфага юлландым сәнгатькә. Син бит әле инструмент түгелме? Нәкъ менә шул инструмент. Мин җырчы булырга хыял минем балачак. Чөнки мин хыялы. Чөнки аннан мәктәптә укыганда җырлай идек шунда теге. Төрле бәйрәмнәрдә инде. Аннан укытучылар көне багышлап. Шуңа күрә мин укыганда шул сәбәпле мин укыганда бик үк теге уртаса гына булды инде теге. Паблато мин теге җырлагач мин инде алай теге. Димәк, укуда сиңа паблашка бирделәр инде. Бәйрәмнәрдә катнашкан. Аннан сез Нургалины белмисез инде. Эшле юк инде ул бит 8 мартта җырлачак. Алла сәләмәтләр. Аннан 5нче сыйныфтан мин инде музыкаль мәктәпкә, баян классына, кружокка район үзәгендә иде. Район үзәгендә, әлбәттә шунда. Аннан инде йөри башладым. Теге ошай иде инде, шуннан вакыт үтте, 9нчы сыйныфты тамамларга вакыт килгәндә, миңа инде шундый не булды. Ток сукты. Сайлау булды. Кая барырга укырга, 11гә барырга килмәй өмелдә. Авылдан китәсе килә, каядыр барырга барасы килә. Минем шул барырга килә иде, нигә сәнгать училищесына вокал бүлегенә, җырчы булырга, йөрергә инде. Аннан музыка мәктәбе директоры миңа әйтте инде, Иделтәй, әгәр җырласың килсә, син сәләтең булса, былай да җырлаячаксың. Шулай диде менә. Грамоталы музыкант булу
күпкә яхшырак булыр, грамота белү, нота белү. Син 5-нче класстан өйрәнгәнсең бит инде. Ну анда өйрәнгән тип инде теге тәтәлитә да типе. Анан ней Җибәрмәде бу сине. Җибәрде тик баян буенча. Вокал бүлегенә түгел, баян бүлегенә. Анан инде мин беренче еллары нык үкендем, кая килдем мин, кайта килә бит инде теге. Сагындыра, амалда телефон юк. Сәлам Уфадан дип хатлар яза идек. Анан кай вакытта хаттан алдарак кайтып төшкән вакытлар булды инде. Анан 1-2 ел укыгас, bir-iki курс укыгас, анан инде ну акрынлап кына теге мин авыл малайларак авыл көйләрен, ниләрен уйнай күргәч, инде мин теге безнең Башкортстанның халык артисты Фидановый Гафаров концертына чакырды. Аның белән Казаннарга урап, иншалла Татарстанда йөреп килдек. Гастрольгә киттек. Бер 3-нче курс булгандыр инде беренче. Син баянчы буларак. Баянчы буларак, ул мәлдә теге мин яшь кенә идем. Ябык кына. Картайгансың инде. Анан эшләреңдә агарган. Анан инде никтер теге бер ут кабынды дип әйтергә кирәк. Җырлыйсы килә башлады. Җырлыйсы килә. 4-нче курста укыганда училищеда мин үземнең иң беренче җырымны иҗат иттем. Мин үзем җырлар язам шунда. Шулай да менә. Языштырам шунда әкренләп әзрәк. Сүзләрендә рәхмәт сезгә әти әнием дип аталган җыр. Иң беренче җыр шул җыр белән мин 2008 елда Башкортстанда Гәлсәр Сандугач дигән бер конкурс бар телевизион. Шунда катнашып, инде лауреат исеме алып, шул миңа әйтер иш булды. Менә шулайрак сәхнәгә. Һәм китте шуннан җырчы карьерасы. Бу әкренләп кенә анан инде теге баянчы булсам, хәзер шуннан да мин үземнең репертуарда күпчелек үзем язган җырлар. Менә бу соңгы клип төшерелгән. Клип төшерелгән, ярларга җатка калмасын, шулай ук минем үземнең сүзләрем, үземнең музыкам. Үземнең яклап талант икән бит. Ну, җыр язганда ул теге хәзер җыр язам дип кенә булмый. Кемнер яза ул теге заказ итәләр бит инде, кирәк, акча кирәк бит кемгәлер. Ну, мин улай түгел, мин менә шундый бер вакыт була. Кулга баян алып, әкрен генә теге уйланып утырып, яума күңелләнеп утырып, шундыйрак җырлар инде. Бу җырга килгәндә, бу сынапта bir yarım saat içinde gene köyü tutuldu. İkinci günde oynayıp oturup bir yarım saat içinde gene sülleri tutuldu. Anan indi ittir. Alan. Nakşu derga kilit şirka bulduk. Hem bildim bunda sizge kanalına. Hem TV Production yardımında televizorda klip kaçırdık. Hem dostlar sana bugünkü günde de bizning telekanalda göre alasiz. Maşın Kızıl Pinjak'tan bir kız bilen kız başta kile, ondan sonra Kile gitti anan. Kilvele gittiler, yere indi bir kız. Klipte senin katın tugul. Yok. Meni katım dik ne uyalsan. Kimleşmeli misin? Yok, meni kim bilen senin anda yerden klipte dip. Yok, meni aytkan idim. Şulay ssenariy boyunca ul o'zi menga yordam etdi. Ssenariy boyunca endi nechikdir Qizni da olsaylar berdim ele. Anan birga o'ylashdik, birga kengashdik, shulay birga keldik. Bizga qiziq edi, bizda akvapark bar, stadion qaraga bo'lar. Qozonda shul kirgas endi kelgan kelgasdan ko'rib yurib qaytmas kelgan. Shunga ko'ra Qozon o'ylab, erta tongdan kechga ketgan bir endi syomkalar bizning o'zimizda. Ну, бик әйбәт күңелле булды, бик яшады. Прямо теге күңелгә рәхәтлек алып кайттым. Һәр килгән сәнчә күңелгә рәхәтлек алып китә торган булсын. Җәмәт. Так, рәхәт булсын өчен эшләргә кирәк. Тамак тук булырга тиеш. Тамак тук булганда һәр вакыт рәхәт. Иң мөһиме тамаклык булса, калганы сине киңәштерим. Без менә бу монда безнең бавыр, тавык бавыры бу бүген. Син моны икегә бүлә аласың. Икегә кыздыра аласың. Менә бу сүрәттә бүленгән, бик матур итеп кенә теленгән. Шуңа күрә Бүләм дисең. Бүлеп. Әйдә бүләм дисәң, булай мин хәзер суган бүлмәсәм, таба анда китергә мөмкин. Ярар, ничек? Монда син команда бирәсең. Син әйтәсең, шулай булат әйдә. Шулай тип. Мин ансай. Мин сиңа ярдәм итәргә әзер. Бик рәхмәт. Мин менә тапшырган агач калакны кашыкны бирсәң, Менә шулай ярдәм итү дигәндә мин һәр вакыт телевизордан шул тапшыруды караганда, синең шул хәтлем теге ярдәмчыл кеше икәнеңне беләйдем. Сизәйдем. Шуннан да шулай икән. Ярдәм итмәскә кушалар бит. Үзләре генә эшләсеннәр диләр. Шун кереш булсын өчен алайса бит. Телевизион тамашачыга мин ярдәм итмәдем. Бу бит үзе пешергән, үзе башкарган бу.
Ну, башлаган әйтә шулай, әмма Яра, сен үйдә үзең пешерәсеңме? мин дөресен генә әйтәм, мин күпчелек Пельмен пешерүдән тыш нәрсә пешерә беләсең? Нәкъ шуны әйтәм дигән идем. Нәкъ шуны әйтәм дигән идем. Но пельмен була очраклар кигә түгел мәшәк. Шулайрак кигә. Ябай гына инде бәрәңге шарит итәргә кылдырга менә шундыйрак иңлишчә генә. Нәрсә дип әйттең сен сүз белән? Шарит итәргә. Юк, аның алдыннан. Бәрәңге? Ябай гына? Әйе. Ябай нәрсә дигән сүз? Сездә Жайлы гына дигән сүзме? Юк, ябай гына простой гына. Простой. Булды. Бу сүзне кулагыма ишелде менә дип ябай гына. Ябай, янбай. Син паспортта алайса кем дип язылган? Паспортта мин үзем Тутар дигәнме башкорт? башкорт. Таза дик кырагай башкорт дип әйттең. Шунда? Әйе. Татарчаны бик яхшы беләсең шуңа. Минең тормыш иптәшем татар кызы. Илиш Яркей, менә монда Татарстан границасында. Читен түгелме? Авыр түгелме? Юк. Без инде бергә укыдык, бергә Ул да сәнгать өлкәсендә. Ул да сәнгать өлкәсеннән, әмма ул училище беткәч дәвам итмәде. Мин училище беткәч, анан 4 ел училище, сәнгать училище. Анан югары югары белем кирәк бит инде. Анда да очны укыдың. Анда да 5 ел сәнгать академиясында 5 ел гомерем шунда үтте. Очны дигән. Очны әлбәттә. Биттеме хатыны сине шулай? 5 ел буе син укып җиргән. Мәхәббәт. Укып та карагансың икән. Укыдык, анан инде 5-нче курста укыганна уже 2013 ел. Профессор булып чыккан. 2013 елда өйләнештек. Дар ясадык. 2012 булды. 2012. Юк, оныткач әйбәт инде. Әгәр дә тормышың начар булса, онытмассың ул даты. Тормыш яхшы булганда ул даталар онытылыр. Анан 2012 өйләнештек, анан 2013-тә малай туды. Малайга бик матур исем кушкансыз, Айдар дип. Айдар исемле. Сездә Айдарлар шәп популяр исем бугай ул. Айдарлар бик күп инде, но мин үзем ошо иде. Малайга исем кушканда инде ул минең бер көн буе Азамат булып йөрде. Тугаш. Азамат булып йөрде, анан инде каплыгына Айдарга кисеп китте. Фидан абый әйткән имәллә, каралы. Азамат дип исем кушты. Уның малайы. Юк, мин менә үземнең шулай теге Рөстәм, Азамат, күп кеше шулай әйтә инде, Айдар Галимовка кушкандыр, әйтәм, үземә әйбәт кешеләр бит. Юк, әлбәттә, сүздә. Карале, синең гаиләңдә синнән тыш узгатлар бармы? Әти, әни, минең болай гына килмәгәндер бит инде ул. Минең гомумән әти, алар теге авыл кешеләре, авылда тегелеп бит инде табыннарда, байрамнарда, әни минең инде бик матур җырлай. Ул шуннан да бик матур тавышлы, аны белмәгән кеше юк районда дип әйтергә кирәк. Әти шулай ук авылда үз вакытында әйтәләр бит әле первый парень әйтә. Насилие. Менә шунак аның артыннан бик күп кызлар, ул шундый теге ни булган шундый. Баянда уйнаганмысың? Матур, юк ул бейгән, шул тавышкыр аның җырлаган, менә. Булды микән андрак кызып. Баба, Ишетте микән? Анан алар теге бүтән байрамнарда, бүтән концертларда, бүтән ниләрдә катнашып йөргәннәр. Алар да бик күп кеше белә, бүтән кешеләр миңа караганда алар күбрәк. Күбрәк танылганрак. Миңа караганда. Шуңа күрә алардан киләләр дим, чөнки минем инде әнием яшь чагында шул Уфага укырга кергән, училищега, нәкъ мин укыган училищега кергән. Әмма шул вакытта минең әти армиядан кайткан. Күреп алгандамы? Юк, алар алдан танышкан булган, узаткан, көткән, кайткан, әни укырга кергән, әти әйткән, авылга кайтабыз, или мин, или укыйсың дигән инде. Мәхәббәт. Әти кайтып киткән авылга. Анан инде шул теге булган хыялын тормышка минем аша әйтик ашырга бик каршыла килмәделәр вообще теге җырлар, нәмә күңел шулай тарткас, рәхәтлән дигәнчә инде. Хәзер укымыйм. Башка битүсләр, бик күп теге артистлар белән аралашу. Гомумән гастрольләр бит инде байрам. Рәхәт. Чыгышы бугай шундый тормыш. Миңа аны ошый. Чыннан да менә кешегә үзенең эше ошарга тиештер. Чөнки үзеңне үзең теге үстерәп йөрүдән бит инде теге файда юк. Файда юк. Теге күңелгә нәмә якын шуны эшләргә кирәк. Шуңа күрә мин бик булай бик синең хатын син ия кайтканда сине турата бугай.
Қолың ята өзі? Бұл қалай, Булат, бұл қалай, бұл қалай. Шатырмай бұғай бұл. Мен әйтмәсмін деген едім, әйттердің енді. Ішлете бұғай, ішлете. Біраз ғана көрініп тұра. Біздің сәл шесі қалды. Әйде біз қазір салатқа. Бұлар пішкенше. Бұндайды бәрәңгі пішіп шығады алаңа сіз ұшабызда, құламқасымызда. Бұйынды. Әрәметмейге. Бұл бауырның спонсор бет тауық. Беремлерді алып барасың ма? Беремлер алып барабыз, Шуға ақша бірақтыра. Беремлер, үстіне бастым. Үстіне бастым, шынан да үйребізінде біздің Арикс халқы қая шақыралар, шында барабыз, қаян қоғалар, шынан кетеміз. Алып барабыз. Кім айтмышлей, біреуді айтабыта. Алып та барабыз, алып та қайтабыз деген көк шоған көре. Күнін түнін жолда. Мұна сені көк. Сен бақыме идея кетіп тұрсыңдар, аңлап. Мұна ол жақтан мен бек бақытты, бек оңдым. Жинанда менің гена түгілінде мұна көп арашытшылардың әгер тұрмыш иптәшлері аңламаса, ішіңні характеріні, ол бек өк. Қазір енді бұл сөздеріне ешіткен, телевизор қаршында отырашы, біздің ештер ағышы қатынаңа сәлем де елласам бұла. Қаттым жаным бәғіліп. Сәлем Қазаннан. Рахмет. Ярар, әйде салатқа пішіге әлі, емі? Әйде. Бойынды қазір әкірініп үзіп пішірге. Біздің бүгінгі пішіру процесінің енді екінші үліші меңа қалса. Шынки бірінші үліші үшін біздің бәрәңгі білен бауыр мұнда қызалар пішелер. Ас салат үшін нешлейбіз? Башта иттен башлайбыз. Салат үшін шынапта біз Тауық ете алырға болдық, ресторға алырға болды. Иділ. Біз біразан айттық. Тауық етем. Крабы палыш деп жерті әрінаны қалық ташлай бет. Емірқа. Шеклеугіні өзің көрдің. Сыр. Там апельсин. Ең ұзақ ішінадырған үшімінде ол да болса тауық. Шуңа көрі тауықын қазір турада. Сен бетінде бек ұстап тұры білесің. Қара, міне бізде тотарларда, мен тотарларда деп етемін бізде. Біздің милли халық деп етегенде ризығы ол да болса тұқмашлы аш әм бәліш. Сізден неше бұл яқты? Отының міне сені шул ризықлардан сыйлай ма? Нәрсе пішірі бек ұста айттырып сенің үшін. 23 февральға мені. Бізде мен айтмайсың артық айырмайды. Біздер шулық итлі бәліш бар. Тұқмашлы аш бар. Бұл тұқмаш деп аталамыз сізде? Ішбармақ білерді. Ішбармақ? Бишбармақ. Анда шулық иттен, шулық Онсы бүтіне башқа ризық бетейін ол бишбармақ? Жоқ, ол бүтіне башқа ұлықта түгіліне. Міне бізде тағын бар ат етінен ішленген қазылық бетіндейме. Шездері бар бетінде. Бар, қазылық. Қымыз. Қымыз. Анан жондай тігі түрлі шәкшәклер. Шәкшәклер бізде бар. Һәм енді бал дейдер. Міне башқұрт балын мақтылар енді. Башқұрт балы. Нәрсесі білен айырдасың? Башқұрт балы бүтін дүнияға таралған даны, бүтін дүнияға ол файдалы. Һәм нәқ мұна шу біздің башқұрт балы, аның бренд бетінде бренд бар. Нәқ район, Бүрген районы, нан сыққан бал, ең пайдалысы. Дүнияға таралған балан. Солық балы, юке балы, шешке балы дегенде. Мешкәнем қайдар тауларда, анда шынды айырым бір орындағана. Айырым көрсетілген бал қыртлары, шелектер білен ташылар шылбамыз. Алай, міне сынапта ұрманда қырағай балалар құрттар да бар бетінде. Аларматын алалар. Бізде бетінде бігірек аю, аюға байяқ бар бетінде. Бүрген жақтары біздің. Көрген бар ма айынымыздың? Біздің Бүргенде бір... Шын айын. Бірдігіне көрдім, сенге барғанда ұрманда. Көрдім де һәм... Қайдым. Аю мені көргенші дейін. Аю мұнан бетінде нежелательный көрішілге. Шыра деген. Қырғай аю білән. Көрген бар мұны іргайында тұрған мұжына сеткаша өретілген аюған. Алай, ұрманда күзіна көз дегерек болады. Аңлашылды. Ұшырашмасқа дейді. Бір кімеді кеңеш етмесін. Иділ, тауық бұлды кебек? Бұлды бұғай? Бұлды бұғай. Әде біз аны қыздырабыз?
Май болды. Май бар. Biz bunu kızdırabız hazır eме bizim bitinde процесс нәрселер hazır kaldı. Нәрсеге тертелеп kaldı директор. Hadi bizning anan ары ikimiz mına крабовые палочки. Ana şulay yebişalı. Yaşa. Так. Anan yumurta, sır. Barısın butibizdə апельсинді кисәбіз də, tutturabız da. Şal bitti gitti vəsələ. Mayonez, mına bularda mayonezga обязательно mayonezga kerak. Ece bavurğa elə biraz ana süt də salabız, değil mi? Salıb jibərəriz hazır. Bunda siyetken bir süt gerek buladı. Soy bit. Ay albatta. Süt salabız da hem birgələşib dostlar. Təmli kırışda, təmli reklam oqarıyız. Tat Mustafa телеканалында Təmli Kırış tapşırı devam etə. Bizdə qonaqda bugün İdil Nurgalin həm Kırışa ol Elvira isimli televizyon tamaşaçıға qarşı kırışam deyip. Hem bik yaxşı kelip çığa. Mena qalsa həliga. Çünki resept bugün gadi. Жеңілірәк biraz, değil mi? Әлігі etapta жеңіл болды. İdil, өзің нешек? Бұлай... Başқа bir шығасың мы дейді? Бұлай кетіп бара. Yoldan sütке gitmeyebіз. Biz нәрселер іше білгірдік. Демек, реклама уақытында біз енді тұрадық мәмді. Тұрад жұмырқаны, крабовые палочки, анан енді қырышқан тәртләуік, анан енді сыр, анан оны салсан бұла ма қазір бұнда? Қазір әйе аларыны Тауықны біз енді қыздырып алды. Анда қазір әйе болатын мен программада түйген шайымы. Мына шындай майонез, аны шыны қаларға, анан сырның Ярдысын. Міне сыр әгер қошсақ, аны Сүретінде үстінде генә сыр бар. Шуңа күрә әзер калдырырга кирәк яртсын. Яртсын тигәндә торган. Мөхәммәд җитәме? Мен сине әйтәм, анасың. Әйттереп булмасын. Булат безнең рецептны ди. Әйдә. Миңа калса бу байда бик тәмле булачак. Булды, әйе. Мен инде булай иттереп Сөтне үзеңә саласың. Әйе. Яңа майонез салырга кирәк. Өземә түгел монда. Менә бит син рәхмәдә. Бәрәңгегә. Әмердә бирә башладың, командир кебек. Молодец. Ияләштең син. Күпме кирәк майонез? Майонезны теге, ну, шама белән әйтәйек. Шамалы белмим. Күп тә булмасын, но аз да булмасын. Җитми дә калмасын, әйе. Шашикәдер дип уйлыйм мин. Нормальмы? Әйбәт, әйдә. Алга. Артык майонез ашасаң, юан баян иш буласың. Кимерәк ашасаң, үзең беләсең. Формада. Шунап та формада тутыр өчен нәрсә эшлисең? Син гомумән бармы андый бер син форма? Хатыныңның бармы формуласын? Менә юк, мин сиядный. Подряд ашыйсың нәрсә. Нәмә бишерләр шуны ашыйм, нәмә бирерләр шуны ичәм. Анан бигрәк тә бит күп бит инде гастрольләрдә йөрибез. Шуңа күрә Кайчан туры килә? Төнендә, көнендә, иртәндә, кисендә. Шуңа күрә гына булсын ди. Әйе. Бигрәк тә концерттан һуң бит инде төнгә карай. Ага, концерт биткәч. Әйе. Yo, синең киләчәктән бардыр бит планнар үзеңнең сольный концерт белән. Булат әйтмәлә инде, мин бит инде һәр 5нче ел булган. Әйе, быел минем юбилейный концерт. Мин Синең? Әйе, концертлар минем Башкортстан буйлап бар ул. Әле менә бер якта гына юк. Әйе, бар минем концерт. Синең дә анда. Безнең команда бар үземнең, әйе. Командада инде синең биючеләр. Әйе, җырчылар, музыкантлар шулай. Син үзең инде сәнгать җитәкчесе. Ну, мин шунда теге килештереп биргән булам инде. Бүтән теге. Касса салдыручы дик. Так. Достар бүген. Ну, мин күпчелек теге акча өчен түгел, мин күңел байлыгы, рухи байлык дип йөрим. Шуның өчен җитәкче. Миңа акча мөһим түгел. Юк, рухи байлык кына кайтып биреп булмый бит хатынга. Хатын иттә сырый. Сунда сырый. Әйе. Йомыркада кирәк. Әйе, помада. Әйе. Макияж. Рухи азыкны бит. Әйе, киеп булмый туны урынына. Әйе. Булды менә бу. Сапаги иттереп. Әйе. Капроннилар бит. Кара, минеке дә булды. Минеке дә хәзер. Так. Булай эшлибез. Хәзер без моны алып куябыз. Кырыга. Нашлар. Калдыр. Монда инде буларны безнең тәлинкә генә салып калды. Без чөнки бауыр әзер. Бәрәңге әзер. Ламак әзер. Каплыбыз да хәзер. Аха, эше бетте. Моны бутанык, сыр калды. Менә хәзер иң кызык өлешләрнең берсе. Бу инде мин курум буенча апельсинны ул урталай Шатаңа күрсәтә алам. Мөмкин юк арай гадәш. Әгәр син тагын карасың килсә, урталай бүлеп. Менә шундый. Моны ул ничектер ул шулай торырга тиеш. Шуңа күрә аның без шулайрак алырга. Ансын бәрән ничек теретеп куябыз. Скотч белән ябыштырып.
Яме? Деге самый теге кереге мына шу урталай кисе бейми. Кирәге түгел, кәрәге дейсеңме? Кәрәк. Керек. Шулай керек. Әйдә, иң кызыгы хәзер инде апельсиндан. Кызыгы, мин бу әйберне беренче тапкыр Күрәм диген. күрәм түгел. Апельсин ул. Юк, эшләйм, менә шундый ризыкны әйтмәкче. Так. Аның шулай Басып торында отырып, ясә отырып. Турырак әйтеп. Башта астынара кирәк. Шулайрак әйтеп без. Әйдә, курыкма сен. Шул. О, Менә? Менә бит. Хәзер ишебез. Әйе. Ана менә шулайрак иттереп, әйе менә шулай яртынан күбрәк, наверное. Чөнки анда бит шу узорларын логика. Турырак дисә, ха? Турырак итне. Әйдә, курыкма. Бер кашында шикләнмә нәрсәдер эшләгәндә. Эшли башлаган икән дә егетнең колы бит ныклыра тиеш. Анасын билгеле була, ул дөрес эшләгән бит икән. Мен әйтәм бит. Бузасы килмәй. Сана билгеле була. Ярый бит. Як буны китерек? Ансы кирәк миңа. Без бит тагын бер апельсин бар. Без моннан дүртәү эштеп башлаган. Менә хәзер аларга кирәк. Анда мин күрдем, аның иченә тутырылган бит инде. Әйе, салат. Менә хәбернең ичен аласың да. Аларга кирәк. Чик аласың. Не булай иттереп менә менә. Әйдә, шулай дип алып кара. Сиңа бар тик уңышлар гына телим. Әйе. Аның өчен пешергән вакытта, эшләгән вакытта охшап та буйрга була. Шул апельсин өчен. Әлбәттә, гаиләң зур булса инде, балаларга бирергә була, шулай бит. Бера бала дигәндә сөйләгәндә син инде балаңда искә алсаң була. Музыкаль сәләте бармы? Табигать ял иткәнме? Баянга бирдеңме? Баянга бирдеңме? Юк, ага 5 яшь. Бокска бирдеңме? 5 кенә яшь ага ул 5 яшь. Кенә инде 5 яшь инде җигә инде. 5 яшь, ул йөри биюгә. Кашык алып бирсәң? Биюгә бирергә булды. Биюгә, аның ныграк нитер биюгә. Әле. Нитер биюгә ныграк ынтылышы. Әйе. Кайтып шунда концертлар күрән. Ел түгел инде менә күптән түгел генә. Үзенә ошыймы еңгән? Әйе, ул менә бер кайда барматка риза, но шул биюгә кара таңдан уяттан ул тора шул биюгә. Ә булай балалар башлана ул юклап та калырга может. Биюгә тәгә. Әтигә нигә бик бәйле балалар түгел инде. Менә шулай. Менә шуңа әйтәбез. Хәзер монда бераз гына салабыз моның içine. Бебек бабит, да хәзер торасына бит китә. Син хәсиңа менә. Әйе, нәгәдер ниләрен ничектер. Шулай. Әйттереп, бик озак тренинг. Озак процесс инде ул бер. Уйлап караганда, син бер икесен ясап кара әле. Мин карармын. Берәү, Дөрес буламы икән, юкмы икән? Син үзең бит эшне башкарганың юк. Юк, менә. Ал син аны ал. Тапкыр. Теге күреп барагаймы? Күреп барабы? Ничек кирәк булган юк. Бу минем уйлавымча дөрес килеп чыга. Дөрес, менә бит, менә. Дөрес килеп чыга. Әйдә без хәзер моны шулай кисеп бетерәбез дә, салатны тутырабыз да. Инде синең өчен махсус бер рубрикада эшләп алабыз. Син ризамы? Риза. Иде синең өчен махсус рубрика. Ага. Бар сиңа әйтер сүзен дип атала. Рубриканың исеме шундый. Бик кызык, бик оригиналь. Хәзер алма кабабыз да. Икебез. Йо, ну, мен алма кабам да сиңа бер сүз укыйм. Ага. Намда язган. Ул сүзләрне үзем дә белмим. Син мен нәрсә әйткәнне белергә тиеш буласың. Аңларга тиеш буласың. Аңладыңмы? Син тырышаң Мин әйтергә. Мен алма кабам да, аңлатырга тырышам, сөйләштек. Анасын син шул ук. Әйдә, мен башым сиңа теге җиңелрәк булсын өчен. Әйдә. Так. Юлган? Үзебезнең юлган, үзебезнең чиста юлган алма. Кыш көне Татарстан урманнарында үсә торган алма. Күренеп тора. Композиция. Ага. Композиция. Менә бит. Булат Марика. Хәрмин. Ашабык. Көтеп торайым. Син төшә. Так. Минеке шул алма, Шул алма, булар шул урманнан. Күрше ниләрдә, агачларда үскән алмалар. Ул бер туган түгел. Күрше. Ул да аңлашылды. Күршенеке. Күршенеке тәмрәк булды. Әйдә. Киттек. Миңа күрсәтмәме сүзне, мин белер өчен. Транзакция. Трансфер. Транзакция. Транзакция? Во, Бу тегене
Аңладым, ақша көшіру нету Bilmem нәрсе алып. баяғыда деп шығардың транзакция ма? Транзакция ақша өту енді, қайдар ақша көшіру, нету, шындай ебір. Айда, екінші сөзі, мен башылайым, дұрыстырағым, қазір мен девам етем. Екінші сөз. Қылға әлі? Қоқты. Яша аңлайсың. Андай жоқ мұнда? Білмейм. Ішмейм бітейм. Рес. Рыға башлана білем. Ришат. Ақша. Ришуатчылық. Ришуатчылық. Семет ақша. Ришуат нешік бана? Болды, аңласылды. Взятка болайын, не олайын? Шылай бірге еді бетінде. Мен рушасын білмеймін бет. Мен көретін олай. Қатаршасын ға? Қармин? Сен? Бұдалай... Қадалап шығады, әйе? Тәке. Үштәгенді кім шеге? Әйләндіресің. Біз ришуатчылық ішемейміз? Йо, қалбәтті. Кеттік. Аха. Қаймағада шындай сөз болар ма екен енді? Білесіңдір енді? Таныш харифтер ізілеу процесінде. Ватан пәрвер. Мен білем бұл сөзді. Ватан пәрвер. Әлі сен яқшы оқисың, әлі мен яқшы білем. Менің диксі бек яқшы. Сенің диксі. Алма менге... Рахмет. Қамашын алмай. Рахмет. Етік алдағызым. Аңламағанлықтан. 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 Аңламаған. Құшқан кенге аңламағанлықтан. Аңламағанлықтан. Бір ұлы түсіп қалқасан аңламағанлықтан. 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 Қанағатландырылмәгәнлігізден. Қанағатландырылмәгәнліктендір. Қанағатландырылмәгәнлігізден. Әйе, солай. Солай. Әйе. Айда. Алаққа? Сенің азаққа сөзем. Алмат әмлер. Алмат әмлер, емем? Нөтем ең. Біздің орманарда өскен алма шаған жоқ әлі. Estağfurullah. Estağfurullah. Peki ben etken söz mü? Kanağatlandırılmaganligingizdan. Ketmem aytdigim şu. Dingi siz bulgan deyip turam. Yaxshi to'g'ri aytganlik. Redaktorlar rahmat. Bek zo'r rahmat. Haligi rubrika uchun. Senga rahmat bu rubrika uchun. Mening o'ylamimcha ishga ish bo'ldi hisob. Ishga ish bilan biz ikkimiz de jingdik. Jingarsinmi ekan, sen yo'qmi ekan? Bilgiradim. Biz uni endi bilirmiz. Bir necha minutda. Shulay aytib endi degustatsiya sarvaqatga kelib jetdi. Idil. Sen молодец. Aferin deb aytira kerak. Qo'rqib qolmading, jibib tushmading. İki rizq pishirib attың да qo'yding, mana yasadың да buldirding degandek. Men tushib qiyofati bo'yicha ana qarayman, hatto. Tushib qiyofati bo'yicha da naq foto suratda kerak. Bunda barsa naq foto suratda kerak. Apelsinni da durust yasagansan, o'tirgansan, ishlagansan. Endi bugungi jingu men o'ylamcha seniki. Hamidakin rahatlantirib, shista, sof, namus bilan Mana topshirig'imizning general sponsori bo'lgan Ko'kmar metall savdo zavodi Oshiq aksioner jamiyatidan әлеге tabani xotiningga olib qaytib bera olasan. Ey, esga tushiramiz.
Искә төшерәбез, Кукмара Суде маркасы ул вакыт белән сыналган савыт саба. Германия технологиясе буенча бездә Россиядә җитештерелә. Бар аның кибетләре, фирменный кибетләре Кукмарада, бар Казанда, һәм алар Инстаграмда да бар. Син дә шулай ук языл, кушыл, Уфага кайткач Башкортстанда бөтен дусларны яздыр. Аларның төрле акциялары да бар. Менә төрле акцияларда катнашып, төрле бүләкләрдә аталасы әле интернет ярдәмендә дә. Инстаграм сөйләштеңме? Һәм инде исеңдә калдыр. Кукмара дигән логотип, яме онытмаска бер кайчанда. Монсы бер, монсы синеке. Менә буның бер серле бар. Нигә ул килеп чыкты? Нигә ул минем нәкъ төгәл генә килеп чыкты? Чөнки мин бүген төнем буе юлда Уфадан туп-туры студияга мин син аш! Мин аш! Син аш дип балакай. Соң әйдә. Әйдә капта карыйбыз аны. Әвәлгем тәмле түгелдер, мен син җиңдереп яткызам монда. Так. Шуңа күрә Булат как нимә диләр әле? Буламы гайбәт? Рушала әйткәндә меньше слов больше дела. Бауыр тәмле булган син. Кап карамсың бауырны? Гомердә алай булган идем. Аны моннан башларга кирәкме? Тәмле булган. Син аша. Так. Шуга да җәл моны. Моның инде беләсеңме? Мен эшлеген күрдем бит аның. Эшлеге үзе дә тәмле инде аның. Әйе, булай оригиналрак, булай теге. Аның мен аша барсам, мен туктай алмыйм. Әгәр без моны тапшырып биткәч ашыйбыз. Бик тәмле килеш мен. Шуна. Рахмәт. Бер сүзсез, бик яхшы, бик тәмле. Моның эчендә инде җиңүне бирергә була дисеңә. Рахмәт. Монсы ике һәм инде булгач бездән булсын изгелек. Бүгенге чыгарылышның спонсоры булган Казанская мельница оешмасы җитештерелгән әлеге югары сортлы ак он, бу 2 кило сиңа бүләккә, һәм исеңдә тот, Татарстан территориясында менә 80% пешерелгән, әзерләнгән бөтен икмәк ризыклары, менә алар барысы да Казанская мельница оешмасында җитештерелгән оннан пешерелгән. Моны әйбәт хәзер. Исеңдә калдымы? Уфага кайтып, коймак, таба. Син хатыңа кайтып бирәсең, ул сиңа барысын да үзе әзерләп бирә. Һәм инде саубуллашыр алдымнан мин сине дә, синең гаиләңне дә, барлык туганнарны, якыннарны, Башкортстан халкын һәм инде Татарстан халкын, гомумән Россиялеләрне барысын да чакырып калам 23 март кичке сәгать 5-тә пирамидага. Чөнки пирамидада ул көндә TMTV премияларын тапшыру тантанасы узачак. Килегез дуслар, бик яхшы тамаша, сез яраткан җырлар, сез яраткан җырчылар, һәм инде әлбәттә барлык хитларны яңгырачак ул кичтә, һәм инде премияны тапшырачаклар барлык популяр җырчыларга. Без бүгенгә саубулашабыз. Синең теләкләрең булса, рәхмәт. Телевизор синеке. Рахмат. Беренчедән рахмат әйтәм килә ошо мотор тапшыруга чакырган өчен оештыручыларны, җитәкчеләрне һәм инде әлбәттә акционерларны, спонсорларны, барына да рахмат. Радиомушлар бергә шулай эшәргә насип булсын. Сиңа да җырлый мушлар дип калабыз. Концертларын гөрләп барсын, гаилә бәхете. Һәм инде бездә Тат Муз-ТВ телеканалында шулай һәрдаим очрашып торырга язсын. Амин. Килегез, җырлагыз, клиплар төшерегез дуслар. Без сезнең белән очрашырбыз алдагы атнада. Тәмле яшик, тәмле ашык, тәмле көрәшне һәрдаим Тат Муз-ТВ телеканалында күзәтеп барыйк. Сау булыгыз. Сау булыгыз.